Жаушан дұғасы турында бик күп сүзләр сөйләдек. Жаушан дұғасының шифасын күргән кешеләр бик гаҗәп әйберләр сөйлиләр. Шуларның берсен генә сезгә укыйм әле. Жаушан дұғасының тәсирен, бәрәкәтен аңлатыр өчен. Подписчикларның берсе яза. Сезгә Алланың зурдан зурдай рәхмәтләре яусын. Кичә туры эфирне карый алмадык. Бүген җыелышып тыңладык. Тыңлаган сайын елата, күңел иман нуры белән туласыман. Шушы дұғаның тыңлаганнан соң бик күп бәрәкәт кирде иебезгә. Бик күп бәрәкәт кирде иебезгә. Көтмәгән җирдә күчтәнәчләр килде. Яхшы хәбәрләр килде. Күптән теләп йөрегән теләкләребез дә кабул булды. Шынга ашты. Елый рәхмәт әйттек Худайга һәм инде сезгә дә дигән. Шуңа күрә бу Жаушан дұғасы бик тәсирле дұға. Кайсы берләрегез интернет челтәрендә аны тапканнар да, тапсагыз үзегез дә укыгыз, тыңлагыз да. Булдырылган хәбәр бу авыр заманада инде бу Жаушан дұғасын тыңларга да, укырга да киңәш ителә. Әле бер көнне китапларда карап утырганда изгеләр, салихләр шушы Жаушан дұғасын бигрәк тә Рамазан аенда укыганнар икән. Шушы Жаушан дұғасы хөрмәтенә Аллаһ Тәала барыбызга да шифалар насыйп итсен. Күзгә күренгән һәм күренмәгән авырулардан сакласын, сугышлар булмасын, ачлыклар булмасын иншалла. Булдыра алсагыз, әлбәттә Жаушан дұғасын күзегезне йомып тыңласагыз тагы да әйбәтрәк. Һәм галимнәр әйтәләр, дұға тыңлаганда Аллаһның бер нуры иңәр. Ул нурга ия булган кеше кулларын ачык тотсын. Булай иттереп тотып утыру авыррак, ярты сәгать 20 минут эчендә кулларыгызны итәккә куегыз, күзләрегезне йомыгыз. Миңа карап утыруда хикмәт юк. Һәм тыңлаган вакытта узган эфирда да мин әйткән идем, bütün мәхлукатларга Аллаһның рәхмәте ирешсен. Bütün мәхлукатларга бәхет телим дип Алладан бәхет сорагыз. Бәхет дигән сүзгә бөтен нәрсә керә. Бәхет дип кабатланам инде. Узган эфирдә да әйттем. Бәхет телим бөтенесенә дигәндә, анда сәламәтлек тә керә, анда байлык та керә. Анда тормышның матурлыгы да керә, анда сугыш булмауы да керә, ачлык булмауы да керә, авыру сырхауның булмауы да, сәламәтлек тә керә. Барсы да бер яктан тыңлагыз, кулларыгыз ачык булсын, йөрәкләрегез ачык булсын. Һәм бөтен дөньяга бәхет, сәгадәт, тәүфик, һидаят теләгез иншалла. Аллаһ Тәала ризалыгы өчен, пәйгамбәребезнең шәфаәте өчен шушы Рамазан аеның беренче кичәсендә укылачак шушы Жаушан дұғалары хөрмәтенә Аллаһу Тәала барыбызның да тәннәребезгә, җаннарыбызга шифа нурлары иңдерсен өчен, тормышларыбызга бәрәкәт бирсен өчен, шушы кешелек дөньясына килгән сынаулар, авыру сырхаулар барысы да юкка чыксын өчен. Аъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها
يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا العفو والغفران، يا ذا الرأفة والمستعان. سبحانك يا لا إله إلا أنت.